Хайырлы иртә. Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова. Россия автосәнәгате коронавирус пандемиясеннән соң тиз торгызыла. Бу мәшгульлек үсешенә дә технологияләрне яңартуга да ярдәм итә. Тулайым алганда тармактагы позицияләрне арттыруга дәүләт ярдәме сизелерлек йогынты ясады. Аның ярдәмендә Россиядә һәр 11нче автомобиль сатыла. Бу хакта КАМАЗның киләчәк үсеше турындагы киңәшмәдә Россия премьер-министры Михаил Мишустин хәбәр итте. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов белән ул цехларда булды. Столяркада һәм газда эшләүче яңа йөк машинасына бәя бирде. Хәтта үзе дә двигательне җыюда катнашты. Шулай ук КАМАЗ заводында җитештерелгән яңа электробусны сынап карады. Быел предприятие 350 электробус җыюга тендер отты. Тиздән КАМАЗ электробуслары башкалабыз Казанга да кайтарыла. Бүген илебезнең дәүләти дини сәясәтендә мөселман өммәте мәсьәләләрендә һәм аның ихтыяҗларына игътибар арту күзәтелә. Казанда Бөтен Россия татар дин әһелләре форумының 11нче тапкыр үткәрелүе моның бер дәлиле. Милли тормыш һәм дин дип аталган форумга Россиянең 72 төбәгеннән барлыгы 1200 дин әһеле һәм кунаклар килде. Форумда катнашучыларны Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразыев, Татарстан мөфтие Камил Хәзрәт Сәмигуллин сәламләде. Илә намазыннан соң дин әһелләре төркемнәргә бүленеп, дискуссион мәйданчыкларда фикер алышты. Куанычлы, елдан ел катнашучыларның географиясы да һәм шулай ук төбәкләрнең саны да арта бара. Ерак Көнчыгыштан Калининградка хәтле алар барысы да теләктәшлек белдереп, татарның мәркәзенә дә Болгар җыена да киләләр. Халкыбыз да әйтә, бер очрашу, бер гомер ди. Шулай күрешеп, шатланып, сөйнешеп, белмәгәннәр белән танышып, күрешеп, дуслашып шулай. Ана урта хезмәтләребезне күреп, эшләребезне күреп, дөньябыз шулай бергәлек, бердәмлек белән бара. Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә шул нигъмәтләрен насыйп кылды дип шуңа сөенеп шатланабыз. Былтырларда булмады инде, менә быел бигрәк тә көтеп алдык инде. Татар халкының бер генә җитешмәгән ягы бар кебек, миңа бераз гына таркаулырак халык кебек тоела миңа ничектер соңгы вакытта. Шуңа күрә безгә бердәмлекне арттырасы иде, ничек тә булса бер-беребезне регионнардагы татар халкын берсәк ярдәм итәсе иде аларга, урыс әйткәндән поддержать итәсе иде, поддержка бирәсе иде аларга. Чөнки ничек дигәндә дә безгә безнең өчен Казан инде ул безнең мәркәзебез, кыйблабыз инде ул безнең икенче кыйблабыз. Шушы минутларда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында милли тормыш һәм дин форумының пленар утырышы башланып китте. Анда дин әһелләрен борчыган мәсьәләләрне исәпкә алып, гомуми резолюция кабул ителә. 5 июнь көнне форум делегатлары Изге Болгар җыенында катнаша. Бу хакта хәбәрчеләребезнең махсус репортажын дүшәмбе 7 июнь чыгарылышында карый аласыз. Бүген Татарстан егетләрен тантаналы рәвештә хәрби хезмәткә озаталар. Алар кораллы көчләрнең бер төре булган һава космик соклануы гаскәрләренә җибәрелә. Язгы чакырылышта Татарстаннан армиягә алынучылар саны 3000-нән артып китә. Солдатка китүчеләр күбесенчә шефлыкка алынган хәрби частьләрдә, президент полкында, Кара диңгез флотында, Балтык һәм фәнни роталарда хезмәт итә. Бүген Казан Digital Week 2021 халыкара форумын оештыручылар онлайн вебинар үткәрә. Аның максаты катнашучыларына акыллы транспорт системаларының үсеше, төрле карарларны икътисадның дәүләт һәм хосусый секторларында гамәлгә кертү тәҗрибәсе белән таныштыру. Трансляция Казан Digital Week YouTube каналында иртәнге сәгать 10-да башлана. Галиәскәр Камал театрының зур сәхнәсендә Данияр Соколов җитәкчелегендәге яңартылган оркестрының беренче концерты булды. Концерт программасында Татарстанның яшь композиторлары Илмир Низамов, Ильяс Камал, Ләйсән Абдуллина, Илсур Вельгас, Елена Шипова әсәрләре яңгырады. Тулырак коллегабыз Фәннур Хәсәнов әзерләгән язмада. Татар халкы җыр-моң ярата, шуңа күрә безнең сәхнәләребездә музыкаль спектакльләр дә байтак. Мәшһүр композиторыбыз Салих Сайдашев 1922 елда театрда оркестр оештыра һәм үзе дә шунда эшли, иҗат итә. Беренчедән бу яңа оркестр дип әйтмәсен, бу күбрәк яңартылган оркестр. Яңартылган оркестр, чөнки барыбер аның төп составы шулай ук калды. Фуат Абубакиров җитәкчелегендә 50 елга якын бу оркестр эшләде. Әлбәттә, бүген бик зур вакыйга.
Мин аны шаярып әйтәм, ниһаять безнең музыкантларыбыз, алар чыкырдан чыгып сәхнәгә менделәр. Менә бүген мәсәлән, безнең чыннан да зур вакыйга, без Татарстандагы яшь композиторларның әсәрләрен Галискар Камал театр оркестры башкаруында яңгырayacak бүген. Тамашачыга тәкъдим итәчәкбез. Һәм алда да безнең программалар бай булырга тиеш, чөнки безнең театрыбызның архивы бай, танылган, данлыклы композиторлардан төзелгән әле безнең шактый архивта ноталар ята. Менә аларны да без яңартып, башкармакчы булабыз, тәкъдим итмәкче булабыз тамашачыларыбызга. Менә шуңа күрә бүген чыннан да зур вакыйга, зур яңа проект. Без ул проектның киләчәге, минемчә, шулай ук бик кызыклы булачак. Әйтергә кирәк, үзенең ярты гасырлык гомерен шушы оркестрга багышлаган күренекле музыкант, оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры булып эшләгән композитор, Татарстанның халык артисты Фуат Әбүбәкеров беренче тапкыр бүген залда тамашачы булып утыра. Алмашка яшьләр килә. Шулай итеп, Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры булып музыкант, халыкара конкурслар лауреаты, дирижер Данияр Соколовны каршылыйбыз. Уникаль күренеш, яңартылган, зурайтылган оркестр эшен башлый. Маэстрога озын юл, иҗади уңышлар телик. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Җәйнең беренче атнасында балалар өчен күңелле чаралар дәвам итә. 6 июнь кичке сәгать 5-тә Казан шәһәре Ак Чәчкәләр бульварында Салаватик проектының тәүге концерты көтелә. Бәйрәм чарасында кызыклы остаханәләр, бәйгеләр үткәреләчәк. Һәр нәни тамашачы Салаватик төркеменә кушылып биедә, җырлый да алачак. Иң оста балаларга бүләкләр тапшырылачак. Искәртеп әйтәбез, Салаватик популяр җырлы биюле проект. Аның максаты татар телендәге моңлы һәм шаян җырлар аша үсеп килүче буынны тәрбияләү. Казан шәһәренең Кабан күле буенда Сөембикә журналының Азат хатын дип исемләнгән күргәзмәсе оештырылды. Күргәзмәдә төрле елларда дөнья күргән журнал тышлыклары тәкъдим ителде. Тулырак Фәннур Хәсәнов әзерләгән язмада. Күргәзмәдә төрле елларда дөнья күргән журнал тышлыклары тәкъдим ителә. Сөембикәнең һәр тышлыгы үзе бер тарих, Азат хатын тарихы. Аларның һәр берсе илебез үткән эпоханы чагылдыра. Революция, НЭП, илне индустрияләштерү, сугыш еллары, сугыштан соңгы күтәрелеш чоры, тыныч тормыш. Күргәзмә журнал тышлыгы кичергән үзгәрешләрне дә күрсәтә. Иллюстрацияләрне, фотосурәт алыштыра. Таныш булмаган хатын-кыз портреты урынына шын героиня килә. Бүген исә Сөембикә тышлыкларын авыл хезмәтчәннәре, уңышлы җитәкчеләр, иҗади интеллигенция вәкилләре, эшмәкәрләр, табиб һәм укытучы һәм башка бик күп төрле профессия вәкилләре бизи. Әмма бер нәрсә үзгәрми. Элек тә, хәзер дә беренче чиратта аларның һәр берсе хатын-кыз. Узган ел монда Кабан күле буенда рәссам Нияз Хаҗәхмәтовның күргәзмәсе ачылган иде. Һәм безнең шул вакытта миндә шәхсән редакциядә шундый хыял туды, безнең журналны шунда күрсәтергә дигән. Һәм бүген безнең өчен бик сөенечле көн. Безнең хыял чынга ашты. Без үзебезнең журналны монда күрсәтә алабыз. Бу күргәзмәнең максаты нидә? Сөембикә журналының беренче саны 1913 елда чыккан. Һәм аның 100 еллык тарихы бар димәк. Шул 100 ел дәвамында редакциядә зур архив тупланган. Һәм шул без ул архивка актарганда, ул архивны без күрәбез. Шул журналларда, тышлыкларда илебезнең, республикабызның үсеше, тарихы чалынган. Шуңа күрә без аны күрсәтергә булдык. Монда күргәзмәдә ул архивның бик кичкенә генә өлеше. Без бит узган ел хыялландык бу күргәзмә оештырырга дип Кабан күлендә. Безнең хыялыбыз чынга ашты. Менә хәзер без хыялланабыз ул архивны цифровать итәргә. Ансы да чынга ашыр дип ышанып калыйк. Сөембикә журналын Татарстанда гына түгел, Россиянең бөтен төбәкләрендә дә, якын һәм ерак чит илләрдә дә алдыралар һәм укыйлар. Чит җирләрдә гомер иткән милләттәшләребезне ул туган як, рухи ватаннары белән бәйләп тора, дисәк тә бер дә ялгышмабыз. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибрахимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.